Yazgı su toşуларының кинәт һәм күп булып төшүе Мөслим авылының уңыш урамында яшәүче хуҗалыкларга да зыян салды. Мөслим авылы зиратының да алгалышы күпләп су төшү нәтиҗәсендә су астында калды. Берничә көн дәвамында җыелып торган су байтак кына каберлекләргә зыян китерде. Бүген зиратта вазгыять үзгәреп килә. Илледә артык каберлеккә зыяны китерелде. Алар инде җир астына тегесендләр дип әйтелә инде ул. Ярты метрга кемнеңдер тошлары кыйгайды кемнекәдер җыгылып төшкән. Шуңа күрә инде шушы җирлекләрне әйбәтләргә безнең 2 КАМАЗ җир кайтарып куелды монда. Һәм инде Мөслим халкына мөрәҗәгать чыгып ярдәм итсәләр, үзләренең каберлекләрен карап китсәләр, бик әйбәт булыр иде. Матбугат үзәгенең иҗат төркеме зиратта булган көнне дә берничә кеше якыннарының каберлекләрен карап, өсләрен тигезләү белән мәшгуль иде. Онда быел инде су көчле булды, һәм бик күп каберлекләр җимерелгән, хәтта памятниклар ауган. Дөрес онда инде үзләре туганнарының каберлекләрен караучылар да килеп тора. Якыннарыгызның каберләрен карарга онытмагыз. Бәлки әле үзегезнең күршеләрегез дә бардыр, таныш кешеләрегез дә бардыр. Бу эштән читтә калмаска иде. Зиярат йортында кирәк булган чиракта бөтен җиһазларда көрәкләр, туфрак ташу өчен арбалар да бар. Әле бүген дә ташлары ауган, балчыгы иңгән, инде узган елдан ук шүпләре уталмый калган каберлекләр дә күзгә ташлана. Каберлекләрне тәртиптә тоту мәрхүм булганнарның варислары, якыннары өстендәге изге гамәл. Шушы изге гамәлебезне онытмасак иде. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.